Так, жемағат, қайырлы күннер, міне Маршалы Чуйков урамында нәрсе барлыққа келген. Да, жемағат пышырақ шыққан ауылдағы кебек. Әлбәтте, шушы дворларны ясау шираты әкірін генә күшәдір инде ул. Мұғайын бірер заман әйбәт кенә ясап қойырлар. Нигәдер шушындай уй фикерләр туа. Үзебез менә шулай яшибез, үзебез шуңа риза кебек тоела миңа. Анда сол якка карасаң, шылбырлар белән чырнап алганнар, баганалар утыртып куйганнар. Машина куярга урын юк. Обычный панелька жыртлар инде. Сүз дә юк. Яшәргә кирәк, ничек тә булса да тырышырга кирәк. Вот. Әйбәт машиналарда йөрергә кирәк. Һәм шушы юллар буенча йөрер өчен биек внедорожниклар, крузаклар һәм каеннар кирәк. Жолны ясарлар әле, кайчан булса да. Дип ышанып калабыз инде, ярар. Әлбәттә, кемнедер сүгү түгел. Шундый ситуация бар икән дип кенә карыйсы килә шушы күренешләргә. Ярар, хәерлегә менә монда тигезләнде инде юллар хәзер.